21-нче Республика Урал-Батыр эпосын яттан һөйләүсе яшь сәсәндәрнең бәйгеһе бит хәзер асыл тантанаһында. Зәки Вәлиди исемендәге Башкорт гимназия-интернат укучылары Урал-Батыр эпосын кунактар өчен сәхнәләштерәләр. Хәмәгать, һез Урал-Батыр эпосының ниндәй үзеген күрһәтәгез? Был үзек Хатил Бакшаның кызы үзенә егет сайлаган вакыты. Ниндәй роль уйнайсыз? Роль Урал-Батырның ролен. Рәхмәт. Кунактар был байрамды бик кызыкынып карайлар. Хәзер 2012 елның Гран-при хуҗаһы Шәрипова Гөлсәсәктең сәламлавы. Хәерле көн. Урал-Батыр рухы һәм аманаты безне тагы бер зур корыга йыйды. Рухи хазинабызга арналган конкурс йөрәктәрдә сәм, гам уята, зиһендәрне яктырта. Бұл юлыла ижад хомары ташып, еңе ускындары ялкын булып дөрләп торһын. Барлык катнашучыларга да зур уңышлар теләйм. Хәмәгать. Һез кайсы райондан? Мин Күгәрсин районы Мурак авылыннан. Без дусларыбыз менән, классыбыздагы балалар менән унан өзек күрһәтәбез. Кәефегез ничек? Кәеф әлбиттә бик яхшы, чөнки шундый матур байрам бүген һәм кәеф бик яхшы, тизрәк сәхнәгә сыгып күрһәткә килә.